MTV. Сәлем дуслар, дип дәшәм сезгә бу атнада мин Айрат Ильясов. Дәшеп кенә калмыйм, мин сөйләргә дә әзер. Татар шоу-бизнесындагы соңгы яңалыклар, бу атнада популярлар исеменә лаек җырчылар һәм сез атна буе сайлаган җырчылар турында. Барысын да тәртип белән башлыйк. Эфирда музыкаль каймак хит-парады һәм алда безне 15 позиция көтә. Әйдәгез, җырчыларны бергәләп әлеге хит-парад баскычлары буенча урнаштырыйк. Бу атнада хит-парадка килеп кергән җырчы Иркә. Сыналган мәхәббәтем дип атала аның бирегә эләккән җыры. Бу җыр әйбәт, сүз дә юк, ләкин Карлыгачның рейтингларын бәреп салырлык түгел. Иркә Карлыгачы белән күпме йөрде, җырлаган сайын ул җырны сорый тордылар. Хәтерлисезме? Карлыгач җырының хит-парадтан төшкәне дә булмады. Ә кайсыгыз Иркәнең сыналган мәхәббәтен җырын белә? Белсәгез, кушылып җырлап утырыгыз. Müderiz, sen o? Hayır. Birrevge yar bulla par bullalımay. Yaratışkan yerlere bulla bir can bullalımay. Bulla bir can bullalımay. İki olma iki gel, iki akışınla bel, iki ayrılmaz kanat. Mini seni yaratam, yarat mini canım, yarat. Kiret tügülü min musayın, yaratam deyveytüün. Mühim yaratuğun bilen mini hürmet etüün, mini hürmet etüün. İki olma iki gel, iki akışınla bel, iki ayrılmaz kanat. Mini seni yaratam, yarat mini canım, yarat. Ayıplı bulgan şak bulla, sabır kişi tabasın. Şilteli yat qaraşlardan meni saqlab qalasın, meni saqlab qalasın. İki olma iki gel, iki akışınla bel, iki ayrılmaz kanat. Meni seni yaratam, yarat meni canım, yarat. İki olma iki gel, iki akışınla bel, iki ayrılmaz kanat. Meni seni yaratam, yarat meni canım, yarat. Yastаған adımlarında mena münəsəbətin, şin yaratığın bilgisiz sınalğan məxəbətin, sınalğan məxəbətin. İki olma iki gel, iki akışınla bel, iki ayrılmaz kanat. Meni seni yaratam, yarat meni canım, yarat. İki olma iki gel, iki akışınla bel, iki ayrılmaz kanat. Meni seni yaratam, yarat meni canım, yarat. Yarat meni canım, yarat. Обязательно. Музыкаль каймак хит-парадының 14-нче позициясе, ә бирдә безне Алимә Сафина каршыла. Эстрада, җыр дөньясы, җырчы һөнәре булмаса, Алимә үзен матурлык, гүзәллек дөньясында белгеч буларак күрә алыр иде. Алимә үзеннән менә дигән визажист, стилист чыгар иде дип саный. Кем белә, бәлки бу өлкәдә азмы күпме тәҗрибәсе дә бардыр. Чөнки һәр гүзәл зат үзе өчен шәп стилист бит ул. Әйдәгез әле бергәләп Алимәнең әниле җыр-җырын карап китик.
Яулыкларын шибелеп алган, йөгергеле баш су әзерли. Нинди рәхәт әнни барда иде, нинди матур безнең үскән үй. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Балаларың көтә үз тормышын, оныкларың бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтыр, килер җире булсын әнигә. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әнни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Бу атнада хит-парадта Галиевлар да бар. Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар. Башкортстанда шактый танылган җырчылар. Хәзер аларның планнарында Татарстанны яулау. Нәрсә, татар эстрадасында Али Галиевлар фамилиясын таныткан бер Рауил Галиев кына бар. Бу ирле хатынлы дуэт ничек тиз танылып китәр белмим, ләкин бу атнада алар популярлар арасында 13-нче. Яшиялар үзенә тиңе булмаганны иш итеп, яшигә барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, яшигә барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама,
Миңа сені бар, Сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Ятлар адаштырып карар, сине ятларга карама. Ят күзләре карашлары кермәсеннәр арага. Ят күзләре карашлары кермәсеннәр арага. Булгана сулар булгана, бер тынарга булгана. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. миңа сені бар, Сиңа мине бар бу зур бәхет дөньяда. Илдар Әхмәтов хит парадының 12-нче урынында. Синең өчен барысына да әзер дип җырлавын дәвам итә. Ул аны шундый дәртләнеп, тамашачы алдында ачылып китеп, чын күңелдән яратып җырлый. Ә моннан 8-9 ел элек җырлый башлаган Илдарны искә төшерик әле. Ул сәхнәдә башын иеп, бер урында басып торып кына көй суза иде. Менә бит сәхнә кешене үзгәртә. Ох, тагын бер 4-5 елдан Әхмәтов нинди булыр? Вакыт күрсәтер, сезнең игътибарга хит парадның 12-нче урыны. Йөрәгемне сиңа бүләк итәм, син дигәндә әзер барысына, алларыңа басып күзеңә кара. Яратам дип әйтәм каршыңда, барлап барып гомер елгасында, yüzгән кебек булый кимәдә. Мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә, синең өчен назлар ташы жанда, менеп китәм биек үрләргә. Гомер буе сине яратырга, сүз бирәмен шашып сөяргә. Барлап барып гомер елгасында, yüzгән кебек булый кимәдә. Мәхәббәттән бәхет ташып торсын, гомер көзе безгә җитсә дә. Чират Ландыш Нихмаджановга. Ландышның онытылмый йөрәк җырына төшерелгән клип интернетта караулар буенча рекордлар суга. Чөнки темасы оригиналь һәм моңарчы 70-нче еллар стилендә мәктәп формалары киеп, клип төшергән җырчы юк иде әле. Клипның идея авторы, режиссеры минем коллегам Гөлназ Сафарова. Сез аны үзен дә клипта күрә алырсыз. Төп рольдә исә Ландыш үзе, мәктәпкә яңа гына укытырга килгән укытучы ролендә Нихмаджанованың тормыш иптәше Фәрит Таишев. Әйдәгез клипны карап үтик. Кояш чыкмый икән төрле якта, чыга бары ул бер як тарафка. Югарнытмый икән йөрәгеңне, чынлап торып, әгәр ул яратса, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк. Чынлап торып, шашып яратканны, оныталмый икән шул йөрәк. Онытылыр әле
Ландыштан әз генә өстәрәк, ягъни хит парадының 10-нчы орынында урнашкан җырчыбыз Лилия Муллыгалиева. Лилияның визит карточкасы ул әлбәттә җыр кирсен күңелгә җыры. Радио телевидениедә Лилияның "Без бит авыл кызлары" дигән җыры да еш яңгырый. Әмма соңгы арада безнең хит парадтагы балаларда синең яшьлегең дигәне дә популярлаша бара. Лилия Муллыгалиева музыкаль каймак хит парадының беренче уллыгын ачып җибәрә. Сагышланыма гомер уза диеп, син кайгырма яшьлек үткәнегә, үткәне кебек ул юлагына узды диеп картлык көткәнегә, үткәне кебек ул юлагына узды диеп картлык көткәнегә. Бүгенегеңә шөкер итеп яшә, балаларың синең яныңда, алар синең нәсел дәвамчысы, яшәү дәрде өсти җаныңа. Язлар үтә, аннан җәйләр җитә, гомернең дә булсын көзләре. О, бу бит хит парадтагы җырчылар! Музыкаль коймак концерты! Динара Рафаэл Латыповлар, Илмира Сулейманова, Ришат Фазлиахметов, Илмира Нагимова, Ирка, Илсия Бадрытдинова, Рустам Закиров, Әнвәр Нургалиев, Гөлдәния Хайруллина, Вадим Сахаров һәм башка популяр җырчылар. 18 ноябрь филармония музыкаль коймак 297-43-77. Халыкара татар җыры эстрада фестивале. 18-нче тапкыр. Зур тантана. 16 декабрь. Пирамида. Татар җыры. Барысы да яңадан башлана. 5-196-196. Татар радиосы тәкъдим итә. Караңгы көзгә якты төсләр өстәп җибәри. Музыкаль десант. Төсле дискотека. Айрат Сафин, диджей Радик, Чешке, Булат Нәҗипов, Илдар Әхмәтов, Ирке, Ленар Яшин, Айгөл Рахимова, Ришат Фазлиахметов, Альберт Нурминский, Алсу Азат Фазлыев, Ринат Рахматуллин, Эльмира Сулейманова, Илсия Бадрытдинова, Фәрит Низамиев, Раяз Фасихов һәм башкалар. Төсле шоу. 26 октябрь, Эрмитаж. 297-43-77. Бу атнада хит парадның 9-нчы урынында Ришат Фазлиахметов. Ришат 5 атна рәттән көткәнсеңдер әткәй дип җырлый килә. Фазлиахметовның хит парадтан югалганы да юк. Ул монда пропискада, айлар, атналар дәвамында хит парад позицияларын саклап, популярлар рәтендә катнашу, беләсезме нәрсәгә алып килә? Топ-туры татар җырына. Номинантлар исемлегендә Ришат булачак дип курыкмыйча да әйтә алам. Әмма лауреат булырмы соравы әлегә ачык булып кала. Үткәнсеңдер әткәй, кайталмадым, читтә йөртте язмыш юлларын. Сиңа атап җырым язылмады, ялгышымны соңрак аңладым. Еллар үткән саен акыл керә,
Ешкересің әткәй түшілеріме Сағышларым тия йөрәгемә Қайтып буламый ләкин үткәнегә Қайтқан сайын бізіні қаршы ала Үй қаршында өскен миләші Сағынабыз сені барыбызда Керек шақта жетмей кеңеші Yıllar ötken sayın akıl kerey Yaşkıresik etkey düşlerime Хит парадыбызны Динара Рәхимова белән дәвам итәбез. Эстрадада инде бер Рәхимова бар иде. Хәзер менә Динара исемлесе дә барлыкка килде. Динара шулай ук яшь кенә, сөйкемле генә кыз, кияүдә түгел һәм бик максатчан. Минем бик каты җырлыйсым килде дигән ул бер интервьюсында. Һәм менә күреп, ишетеп торасыз. Кыз җырлый. Әле кая җырлый бит? Музыкаль каймак хит парадында популярлар рәтендә 8-нче булып. Taşlama maturam, yüreğim ireger talpanır Koyuşnun yaktısı jılatmaz, jılatmaz Yaralı yüreğim yalganmaz Taşlama silmine taşlama Yüreğim erinetip salma Gözümden yağmasın yangırlar Bulmasın kümerden uşaklar Taşlama silmine taşlama Yüreğim erinetip salma Gözümden yağmasın yangırlar Bulmasın kümerden uşaklar Ağır bulur benim canıma, canıma Gerek tügel mine taşlarga Biz ikimiz var kelgen ikimiz Gereksin gerekme talpanıma Taşlama silmine taşlama Yüreğim erinetip salma Gözümden yağmasın yangırlar Bulmasın kümerden uşaklar Taşlama silmine taşlama Yüreğim erinetip salma Gözümden yağmasın yangırlar Bulmasın kümerden uşaklar Әмнә Илмира Нагыймова исә балалар үстерә. Керемединовлар гаиләсе 2 шәһәрне бер итеп яши. Бер атна алар Казанда булсалар, икенче атна алар Яршаллыда үткәрәләр. Сәхнә, концертлар турында да онытмый Илмира. Бәлки сезнең якларга да килеп чыгарлар. Көтегез. Ә без Илмира Нагыймовны хәзер үк җырлатып алыйк. Шын күңелдән сөйгән яралар алмаша алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак алтын балдак саф хисләрне бәхеткә илткән сукмак алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине Алтын балдак түгәрәк ошыда шигедә юк сиңа булган хисләремдә җаны кайым шундый юк
булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Кемнәрдер әле беренче сольный концертларын гына әзерләп яткан арада Ризат һәм Зинира Рамазановлар инде бөтен Башкортстанны, Татарстанны йөреп чыктылар. Бу җырлы гаилә әле моның белән генә тукталырга уйламый. Тамашачыларның игътибарын җәлеп итәр өчен алар һаман яңа җырлар яздыра, яңа бию хәрәкәтләрен өйрәнәләр һәм яңа киемнәр тектерәләр. Киемнәрен үзләренең концертларына барып күрерсез, ә без хәзер үк аларның җырларын куеп җибәрик. Язган икән сагышларга уралырга, әлдә сагынып чыгам синең юлларыңа. Китсәң дә син гаепләргә хакларым юк, рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Югалмасын сагынулар әйдә калсын, килми әле сине бердә онытасым. Әсәрләнеп әлдә шулай сагынудан, сине гомергә мине мәхрүм итә алмассың. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Музыкаль каймак хит парадында тагын бер гаилә, Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Яраттам сүзсез генә дип җырлый алар. Җырлап кына калмый, һәрбер җырына диярлек клипын да төшерәләр. Үзләрен 105 тапкыр төшереп, фотоларын социаль ширтәлләргә дә куеп баралар. Молодцы! Актив, бик актив пар бу атнада хит парадның беренче бишлеген ачып җибәрер. Синең барлык эшләреңдә күңелгә ятып тора. Сиңа булган мәхәббәтем сәгатьләп артып тора. Яратамын, яратам сез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратамын, яратам сез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Кычаклыйсым килеп тора, килә ярсып үбәсең. Синнән башка ярты минут яшәмне күрәсең. Яратамын, яратам сез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратамын, яратам сез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә.
яшь ялам гел келер. Birga yoqqan muhabbatda yashigani gurgilar. Хит парадның 4-нче урынында җырлаучы Әнвәр Нургалиев нишләп йөри дип уйлыйсыз? Ул 20 октябрь көнне Казан тамашачысы өчен концерт куеп, хәзер Татарстан районнары буйлап гастрольләргә чыгып киткән. Якын арада сез аны Балтач, Апас, Питрәч якларында күрә алачаксыз. Ә хәзер үзен телевизордан карыйк. Үтсәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Bilmim kim bilen ömür itasen, tükenəsindir, o bit min tügel. Minde gül sine sağınam şolay, ikinci yarım sina ting tügel. İkinci yarım sina ting tügel, tükenəsindir, o bit min tügel. İkinci yarım sina ting tügel, tükenəsindir, o bit min tügel. Җәй буе чык әле яныма, яннарыма дип җырлаучы Булат Нәҗипов янына чыгучы тәки табылмаган бугай. Кызык, җырында мәхәббәтен янаучы егет өйләнгән микән? Дөресен генә әйткәндә, эстрададагы егетләр өйләнгән булсалар да, бу турыда сөйләп йөргә яратмыйлар. Поклонницаларны югалтулардан куркалар. Булат Нәҗиповны яратучылар, сез кайда? Рәхим итеп җырын тыңлагыз. Күңелемнән, йөрәгемнән агыладыр җырларым. Утырма әле, сагышларың таратсыннар моңнарым. Чыгар яныма, яннарыма, басар алдыма, алларыма баста бие, әйдә күңелем кылларына да. Чыгар яныма, яннарыма, басар алдыма, алларыма баста бие, әйдә күңелем кылларына да. Матур үтәр бу гомерләр, дөрес итеп яшәсәң, хаталардан үрнәк алып, изгелекләр эшләсәң. Чыгар яныма, яннарыма, басар алдыма, алларыма баста бие, әйдә күңелем кылларына да. Чыгар яныма, яннарыма, басар алдыма, алларыма баста бие, әйдә күңелем кылларына да. Бу атнада әздән генә беренче урынга менеп җитә алмый калган кызыбыз ул да булса Регина Тимербулатова. Менә Регина кияүдә түгел. Монсын мин сезгә түгел әйтә алам. Ләкин сөйгән егете барын яшерми ул. Биргән интервьюларында яраткан кешесе биргән чәчәкләр, бүләкләр турында да бик яратып сөйли Регина. Инде сөйләвеннән аның җырына күчик. Таң атканда баланарга сөйләдем
Şekerlerini balın şeşekleri ağlay minim köngillerimni Taң atqanda ay batqanda көңіл яшарайken Qabatlanmay ömürler dip gözler yaşlanayken Taң atqanda ay batqanda көңіл яшарайken Qabatlanmay ömürler dip gözler yaşlanayken Taң atqanda ufuklarga mаңlar болып уралдым Шишмәләрнең агышыны да яшьлектәге җырларым Таң атқанда ай батқанда күңел яшарайken Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнәйкән Таң атқанда ай батқанда күңел яшарайken Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнәйкән Һәм игътибар! Беренче урын. Беренче урынны бу атнада ике җырчы бүлешә. Илмира Сөләйманова белән Рамил Галимҗанов башкаруындагы "Сөям" дигән миңа җыры бу атнада абсолют хит булып табылды. Җырчыларны котлыйбыз һәм җырлатабыз. Һәр көн миңа назлап дәшә иртән Үртәп мине көлеп йөри читтән Үзе үрти, үзе миннән көлә Мин бит сине шулай сөям дия Искән чакта җылы назлы җилләр Сиңа алар сөйли икән иләр Сөям дия сиңа искән җилләр Сөям дия мин дә сөям җүләр Искән чакта җылы назлы җилләр Сиңа алар сөйли икән иләр Сөям дия сиңа искән җилләр Сөям дия мин дә сөям җүләр Карыйсың миңа мин кызарам Каршы берни дәшмим мин оялам Ышанам мин ниләр сөйләсәң дә Сөям диген әле сөймәсәң дә Искән чакта җылы назлы җилләр Сиңалар сөйли икән ниләр Сөям дия сиңа искән җилләр Сөям дия мин дә сөям җүләр Сәхнә арты интригалары, шоу-бизнес яңалыклары, җырчыларның шәхси тормышы бары тик музыкаль каймак хит парадында. Бүгенгә шулар, киләсе атнада шушы вакытта сезне телеэкраннар каршында көтеп калабыз. Бу минутта мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр пока.